Тубылның Синтез мәдәният һәм сәнгать йортының тамашачылар залында Ҡорбан ғәйденә бағышланған бәйрәм концерты үтте. Бәйрәм сәхнәсеннән тамашачыларны Фәннур хәзрәт Казымов Ҡорбан ғәйде белән ҡотлап, Ҡоръан аятларын уҡып, бәйрәмгә фатиха бирҙе. Шәһәр милли мәдәни автономия рәйесенең урынбасары Нурилә Шамратова, шәһәр думасы депутаты Михаил Никитин сәхнәдән тамашачыларны ҡотладылар, изге теләкләрен юлладылар. Ассаламу алейкум, азиздин ҡәрҙәшләр, hürmetli millettaşlar. Endi bizniki din boyunca, urf-odat boyunca ushbu bayramimizni Qur'on oyatlarini aytib ketaylik, Allohning so'zlarini aytib ketaylik. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Qadrli dostlar, millettaşlar, Tubul Tatar Avtonomiyası исеменнән 15-нче мәктәп укытучылары исеменнән мин сезне изге Ҡорбан ғәйде белән ҡотлыйм. Сезгә озын ғүмер, саулык, сәламәтлек, ғаилә бәхете телим. Ниятләгән Ҡорбан садақаларыбызны Аллаһ Тәгалә ҡабул итсен. Сән булыгыз. Дорогие гости, я хочу поздравить вас с этим праздником от лица администрации города Тобольска, от лица нашего главы города Владимира Владимировича Мазура, также он является руководителем нашего отделения партии «Единая Россия», от лица всех депутатов Тобольской городской думы, от лица нашего комитета по культуре с этим праздником. Дини бәйрәмнәрне мәчет ҡашында ғына түгел, берҙәмлектә мәдәниәт йортларында үткәрелеүе матур традицияға кергәнен күрсәтте. Тубылның оста алып баручылары Лилия Фаизова һәм Алин Зайнуддинов Ҡорбан ғәйет бәйрәменең мәғнәсен аңлаттылар. Сәхнә йолдызлары исеменә лайыҡ булған Себер татар мәдәниәт үзәгенең танылған җырчылары башҡарыуында җырлар яңғырады. Тамашачылар, ҡатнашыусылар фикерләре белән уртаҡлаштылар. Бер-беренә ҡунаҡҡа йөрөй, ҡорбанлыҡ чала, туғанларға йөрөйбез, яҡшы теләктәр теләйбез, бер-беребеҙгә исәнлек, саулыҡ теләйбез. Assalamu alaikum din kardeşler, millettaşlar. Allah'ım Xudayım Teala'm rəhmətlərinə yoldırsın idi. Ya Rabbim, ya Xudayım, bugünkü də şundayın matur günlərdə, matur yaxşı aylarda, Subhanım Allah'ım, mənə mındayın qurban ayetlərin 21-dən mənə şulay dip məscidlərdə ütkərdik. Bəhəslər söylədi balakamız Abdülvahab Hazret. Şulay oqıdıq, namazlar oqıldı. Şul hatı şıqırım tulu kişi buldu. Allah'a şükür, Subhanım Allah'ı. Qurbanlar çaldıq. Hürmetli Müslüman kardeşler, şəhərdəşlərim, można etkilə конечно. Barğısını da Qurban bayramı bilən qutlayım. Barğısına da isənlik, sağlıq dileyim. Keyin bəxtlər kiləsi. Bu vaxtlarga тоже şulayıq. Mənə bulay ütkəskəli yazsın Qurban bayramların ayetlərin. Mənə Sindislərdə
Йылда татарский центрлар концертлар үткәрәләр. Менә шул кадәр матур үтә концертлары. Мин благодарна, очень даже благодарна. Шатланам аларның шулай алып баруларына. Концертлары да елдан-ел яхшырып торады. Кешегә карашлары да яхшырганнан яхшырып торады. Молодцы, рәхмәт организовать иткәннәргә, алып барганнарга барысына да мең рәхмәт. Артистларның талантлы чыгышларын, балаларның җырларын, шигырьләрен алкышлар белән озатты бәйрәм тамашачылары. Дини темага сәхнәләштерелгән күренештә балага исем кушу йоласын үзешчән артистлар оста уйнап күрсәттеләр. Залда туган телләрен, мәдәниятен, дини бәйрәмнәрен яраткан, хөрмәт иткән милләттәшләребез җыелган иде. Корбан Гаит бәйрәменә багышланган концертны оештыручы Себер татар мәдәният үзәгенә алар рәхмәтләрен юлладылар. Kurban aytımda tuğdu. Bu kız uz isimini alıp tuğan. Kurban aytımda tuğaç. Ona yaraklı isim tatırga gider. Yarı min Fethullah Malla'nı çakırıp gelim Yemen'e. Yarı. Mine sirli durayın beşikliydi. Oy tipli ayağın bilen gel kızım. Mine min sizgine şeltip de esirlep koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Sağlık bilen. Subhanallah. Tu göz demesin. Şunday motor bulup doğan bolam. İsenmisiz? Bizden küçüküne gına bulsa da bulak. Rahmet. Гаиләгә шатлык булып, өмет һәм куанычлар өстәп, дөньяга олы зат туды. Дөньяга яңа кеше туды. Ул үзенә бәхет дәүләп, тәүге авазын салды. Ана сабыйна иң татлы, иркә сүзләр әйтеп, яшәү көченә ия булган күкрәк сөтен бирде. Ак биләүгә биләп, шәлтепкә салды. Элек-электән аны әтиләр үз куллары белән ясаганнар. Матур чыбылдыкларны әниләр теккән. Ул чыбылдык сабыйны тибен сиркәйтән, явыз көчләрдән, яман күзләрдән, салкыннардан саклаган. Бала туды бүген җиргә, фәрештәләр яңа юл ачты. Күкләр иләсә дә жаннан булган, бер баласын җиргә узатты. Günleriniz neçek? Eyvah! Kızım, benim bu sizin sina doğalık. Bu doğalık naçar küzlerden, şeytanlardan saklar. Ama ne bu doğalık sina? Selametler istep durur. Ya kızım, isemi kim bulayın da? Kurban aytımda tuğan şimdi ona bağışla bizim tatırбыз. Şulay mı kızım? Şulay, Kurban Bike bulsun. Yari, Kurban Bike. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ın gözlerinde sana isim kuşam. İsimin Kurban Bike bula. İsimin Kurban Bike bula. İsimin Kurban Bike bula. Bir Kurban Bike'nin sotaktasını da ben sizge ölçüp vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bəğətli olsun ayı. Arsılı bəğətli olsun fıstıqat. Tamam. Haydi biz dua kılabız. Allahu Ekber. Ya kızım, isimini kuştum. İndi özün üsürge tarış. Yakşı bulup, yakşı kişi bulup. Amin, rahmet. Mana endi qizimning ismi de bo'ldi. Kurban Bike. Kurban Bike. Kurban Bike. Eydan endi üstel yanına. Bericeyini
içip alayım. Әйдә,